Данир, сіз өзіңізні Милоша белән, Сабировлар, идеал гаилә дип әйтә аласызмы? Үзебез өчен бар да яхшы, идеал төрле була бит ул идеал. Кемгә инде идеал инде. Безгә без үзебез идеалны җайлаштык миңа калса. Ул ничек аңларган идеалны җайлаштык? Ул һәрберсе үз эшен белә, мәсәлән, иртән ашауны әзерли минем гел хатыным. Завтрак аңарда җайлап килә. Мин үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнәм һәм Милоша мине ул өлкәдә поддерживать итә. Спектакльнең сценарийларын яклый, нәйсә. Бию өйрәнәсем килсә, бию өйрәнәм дип мин аңа. Балалар белән бергә. Милошага ошаган ягы инде минем күбрәк шул балалар белән бергә булу. Син ул балаларга күп вакытыңны беләсең. Тиеш дипме менә мин әти кеше, мин әти буларак, мин тиешме балалар белән уйнарга дип, әллә инде ул синең күңелеңнән чыккан, күңел халәтең балалар белән бергә булу? Мин үземнән андый әти булырмын, кызлар белән гел бергә буласым килер дип уйламаган инде, дөрестән әйтәм. Тора бара, әйе. Безнең ул гореф гадәт инде, йокларга ятканда балалар әти безнең әнидән рөхсәт сорыйлар. Әти безнең белән ятсын әле дип. Икесе дә йоклап киткәч, аннан Данияны үз кроватына күчереп, мин ятам инде. Милоша янына килеп, апа балалар белән йоклап китәм. Бу менә шулай үзеннән үзе килеп чыкты. Мин аны шулай булырга тиеш дип тә әйтә алмыйм. Безнең менә шулай гореф гадәткә кереп китте инде хәзер. Балалар туу белән син шундый әти булдыңмы әле? Юк, балалар туганда, балаларны мин үскәндә күреп Мәрьямне генә, ул вакытта әле концертлар юк иде. Мәрьям белән булганда әнисе Мәрьямне мин йөрттем урамда, коляскада, Милоша университетта булганда. Данияны гомумән карый алмадым мин бала чакта, чөнки мин гел гастрольдә идем. Анда инде үстерде әнисе һәм дәванисе. Бу хисләр кайчан барлыкка килде менә гел балалар белән булу теләге? Менә Даниягә Мәрьям, өйгә күчкәч инде, менә бу өйгә күчтек без 15нче елда. Ул вакытта Мәрьямгә 5 яшь булган, Даниягә 1 яшь булган инде. Менә шунда әле хәтерлим, минем видеоларда да бар. Данияны ашатам әле мин анда. Әкиятләр сөйли. Шунда менә бу йортка күчкәч тордык мин, дип уйлыйм. Булачак кияүләреңне ниндирәк итеп күз алдына китерәсең? Алар бойлар, шундыйлар булсыннармы менә? Инде гади генә егетләр булсыннармы? Яхшы кешеләр булсыннар инде, күңелләре яхшы булсын. Һәм әлбәттә яхшылык белән генә булмый, тырыш булсыннар. Чөнки теге тормыш булгач аның инде акчасызлыгы да зур проблема. Ләкин шул ук вакытта шамалы булсын, теге белән бит инде бар шундый байлар, мәсәлән, акча боза тора бара. Алай теге бозылып бетмәсеннәр иде. Милошаның яраткан сүзе инде ул. Берәр нәрсә булса, деньгами мне не затыкай рот дип. Шәбдән авызымны япмады. Чөнки танышларның кайберәүләр бар теге. Акча кайталар да, булды, янәсе мин нәрсә дә эшли алам дигән кебек инде. Шуңа кызларыма да башта инде үзләре яхшы хатын булсыннар. Әле шуннан да күбесе тора. Чөнки хатын кыз ул булырга тиеш. Бер интернетта укыган инде в постели любовницей, как любовницей, и как жена, и как любовница. Дома как хозяйка и на работе, мәсәлән, как секретарша дип әйтик, мәсәлән,
Господи, как бы не перепутать деп. Шуңа хатын кызның да өлеше зур гаилә тормышта. Хатын кыз аны түгел, иратта да. Ират сонны белергә тиеш. Хатын кызга хөрмәт булырга тиеш, иң мөһим. Зур рәхмәт.